Сәлам, сәлам, дуслар! Сезне гадәттәгечә әкиятләр тыңларга чакырам. Бүген мин сезгә Шуктуган турында әкият сөйләячәкмен. Шуктуган нәрсә соң ул дисезме? Әкиятне тыңлагач, барысын да белерсез. Кояш чыкты, җир йөзен җылытты. Урманнарда, яшел болыннарда чәчәкләр үзләренең кызыл, сары, ал, зәңгәр керфекләрен ачып кояшка елмайдылар. Әнә, күрәсезме, эшчән бал корты чәчәктән чәчәккә кунып, бз, бз дип татлы шөрбәт җыя. Җитез тиен ботактан ботакка сикерә, Чикләвекләр эзли. Ә куак артында хәйләкәр төлке песеп утыра. Ә кура җиләге үскән чытырманлыкта аю җиләк ашап йөри. Шундый матур көннәрнең берсендә нарат башында карт тукран уянды. Аның исеме Тук-тук бабай икән. Ул нарат кәүсәсендә үзенә бик уңайлы оя корган. Җәен-кышын шунда яши. Тук-тук бабай урмандагы агачларны дәвалый. Ул үзенең без томшыгы белән кайрыны тишә дә, аннан бөҗәкләрне чүпли. Тук-тук бабай белән бергә аның Шуктуган исемле оныгы да яши. Урманда агачлар бихисап күп. Шуңа күрә Тук-тук бабай иртәдән кичкә кадәр эшли. Ә Шуктуган көне буе уйный, ботактан ботакка оча, күбәләкләрне куа. Әзрәк эсселәп киттеме, күл буена төшә дә су коена. Карыны ачса, ул тизрәк оясына ашыга. Ә анда инде барысы да әзер. Тук-тук бабасы аңа тәмле-тәмле ризыклар әзерләп куйган була. Татлы-татлы җиләкләр, симез-симез бөҗәкләр, барысы да бар. Көннәрдән бер көнне Тук-тук бабасы оясына кафаланып кайткан икән. Ох, улым, эшләр хәрәп булды. Урманыбызга кара болыт булып, төрле хәшәрәтләр ябырылды. Әйдә, бергә аларны чүплик әле, диде ул. Мин бер үзем генә өлгермим, урманыбыз һәлак булачак. Сөйләмә юкны, бабакай, ничек инде шул вак-төяк бөҗәкләр бөтен урманны һәлак итә алалар? дигән Шуктуган. Ләкин ул бабасы белән бәхәсләшеп тормый, урманны коткарырга оча. Шуннан алар бер агачка барып куналар. Шуктуган уңайлы итеп утыра да, агачны тукылдатырга тотына. Тук-тук-тук-тук. Бөтен урман яңгырап тора. Менә ичмаса минем улым, менә ичмаса минем Шуктуганым, дип мактый Тук-тук бабасы оныгын. Күп тә үтми, Шуктуган эштән туя. Ардым, бабакай, бүтән эшлисем килми. Муеным да сызлый, томшыгым да авырта, ди ул бабасына. Минем су коенасы килә. Ярый алайса бар, ләкин озак торма. Су коенда кире әйләнеп кайт. Караңгы төшкәнче бу хәшәрәтләрне чүпләп бетерергә кирәк, ди Тук-тук бабасы. Шуктуган моңа бик куана, авыртуы турында да оныта, бер чуар бизәкле күбәләкне куып китә. Шулай дөньясын онытып уйнап йөри дә, кич белән арып оясына кайтып йоклый. Ләкин аны Тук-тук бабасы уята. Әйдә, улым, нигә син минем яныма әйләнеп кайтмадың? Мин көне буе тир түгеп эшләдем, ләкин шулай да бөтен кортларны чүпләп бетерә алмадым. Әйдә, киттек тизрәк. Караңгы төшеп беткәнче, бөтен хәшәрәтләрне чистартып бетерәбез. Тагын кайры каезларгамы? Минем бүтән эшлисем килми. Алай булгач, ярканат янына бару уңайлырак. Ул мине томшыгымны авырттырмыйча бөҗәкләр тотырга өйрәтер. Менә күрәсең, мин аларның очып барган уңайга гына йөзесен, меңесен эләктерермен, дигән ул. Бабасы бер нәрсә дә дәшми, ә Шуктуган ярканатлар яши торган ташландык йорт янына очып киткән. Шуктуган куак арасына кача да көтә башлый. Тиздән караңгы төшә. Мәче башлы ябалак ауга чыга. Шуктуган өстеннән канатларын тавыш-тынсыз гына селкеп. селкеп, ярканат очып узып китә. Май коңгызларын искиткеч оста тотуын күреп, Шуктуган шаккатып кала. Ярканат абзый, мине дә шулай оста итеп кортларны тотырга өйрәтче, әйдә, сынап карыйк, ди Ярканат. Ләкин синең шундый озын томшыгың бу эшкә ярар микән? Бу озын томшыгың белән сиңа бөҗәкләрне кайры астыннан казып алырга уңайлырак. Аннары синең минеке шикелле колакларың да юк бит, ди Ярканат. Ә нигә кирәк соң андый колаклар, дип сорады Шуктуган. Ничек инде нигә? дип гаҗәпләнде Ярканат. Менә мин очып барганда әкрен генә чыелдыйм. Тавышым минем алдымда бара. Яки агачка, яки коңгызга килеп бәрелә дә, кире үземә әйләнеп кайта. Минем колакларым ул тавышны шунда ук тотып ала. Агач булса, әйләнеп узам, ә коңгыз булса, кабып йотам. Ярый, мин дә сынап карыйм әле дип, Шуктуган һавага күтәрелә. Ул бар көченнән чыелдап җибәрә. Тыңлап карый, ләкин бер әйбер дә әйләнеп кайтмый. Дусларым, әкиятнең дәвамын мин сезгә иртәгә сөйләрмен. Шуңа күрә иртәгә шушы ук вакытта мин сезнең белән тагын очрашырмын. Ә бүгенгә мин сезнең белән саубуллашам. Сау булыгыз!